Чыгармын, йөрәгем ныгып. Чакырар сине нурлар һаман бәйсезлеккә азат булырга. Бу чәчәкләр, җиләкләр болар крючок белән бәйләп ясалган. Моны миңа әнием өйрәтте. Бу фестиваль, Энҗе кул эшләре фестивале республика күләмендә инде дүртенче мәртәбә оештырыла. Фестивальнең максаты татар яшьләре арасында шушы татар халкының кул эшләре традицияләрен, йолаларны, менә шул татар халкының кул эшләре мәктәбен дип әйтик инде, дәвам иттерү, саклау һәм гади халык арасында шушы кул эшләре традицияләрен пропагандалау. Бу киемнәр милли җанлы яшьләр өчен һәм этно стилен яратучылар өчен. Рәхим итегез! Без монда чакырдык Казан шәһәрендә Дәрвишләр бистәсендәге балалар йортыннан 30 баланы һәм чакырдык Гаврош дигән балалар приютыннан, йортыннан 30 баланы. Аларга менә бәйрәм оештырдык, аларга тәмле шамлыклар белән сыйладык, кунак иттек аларны. Алар бик канәгать кайтып киттеләр. Алар да менә шушы үзебезнең ана назыннан, милли тормыштан күпмедер еракта яшәгән балалар безнең милли тормышыбыз белән таныштылар һәм татар бистәсе белән таныштылар. Бу да бик зур фал булды дип саныйм. Энҗе дүртенче республикүләм бәйгесендә катнашучы Җиңүче, беренче дәрәҗә диплом белән бүләкләнүче Аглиулова Резеда Равил кызы. Аглиулова